Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Надиева Мәхмүдә Нәмәновнага юллыйбыз. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны кызы Мөнирә, оныклары Нияз һәм Эльвина, Муратовлар гаиләсе, Равилә һәм Рафаэль, бала оныклары һәм Ленар котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1951 елның 19 февралендә Кирюшкино авылында дөньяга аваз салган. 1975 елны әтиебезгә кияүгә чыгып, Яңа Терешка авылында гомерен үткәрә. Татулыкта һәм мәхәббәттә 4 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Яраткан әниебез, әбиебезне котларга керешер алдыннан аңа сокланып мәдхия җырлыйсыбыз килә. 70 яшь. Күп яки азмы бу? Шушы яшькә җиткән кешеләрнең күбесе үзләрен бәхетле кешеләр дип исәплиләрдер. Аларга тормыш юлында күпне кичерергә, күпне күрергә туры килә. Оныклары һәм оныкчаларына сөйләр сүзләре күп аларның. Өстәвенә, кечкенәдән ук алар барысы да тормыш арбасына җигелеп, бар эшне эшләгәннәр дигәндәй. Кадерледән кадерле, газизлардан да газиз булган сөекле кешебез. Син дөньяда иң гадел, тәртипле, акыллы, туганчыл, саф күңелле кешеләрнең берседер. Газизебез безнең. Син бөтен гомереңне, бөтен җан җылыңны безгә, балаларыңа багышладың. Безне сез тормыш сөючән, тырыш итеп үстердегез. Синдәге күңел сабырлыгына таң калырлык. Безне кеше булсыннар дип үстергән йокысыз төннәрең, безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алда баш иябез. Дәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та синең табының һәр чак әзер, йөзең ачык. Сердәшчебез дә, төпле киңәшчебез дә, авыр чакларда кышып юатучыбыз да син, кадерле әниебез. Йортыбыз күге һәр чак аяз, кояшлы. Аның нигезенә, һәр бер почмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә без туган йортыбызны сагынып, очып кайтабыз. Чөнки анда син безне сагынып көтәсең. Рәхмәт сиңа, әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәер-фатихаңны биреп яшәсәң иде. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар, үрнәк алырлык. Ялгыз яшәүләре җиңел түгел. Бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен. 70 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кешелекле, сабыр, түземле син. Мәрхәмәтле дуска, туганга, туганнарың барсы сине хөрмәт итә. Киң күңелле кеше булганга. Еллар үтә диеп борчылма син. Еллар үтү берни түгел ул. Сау сәламәт булып озак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен, балалардан күрсин игелек, хәләл кешең белән гомер иттең, бәхетләрең булсын гомерлек. Хөрмәтле Мәхмүдә Нәмәновна, бала оныкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Кебек нурлы әниемә багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә, әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә, әни, дуга
итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. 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 Бүләк итәм сиңа җырымны.